Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Луганск өлкәсеннән күченеп килгән хатын-кыз әни булды. Ана һәм бала хәзерге вакытта үзләрен ничек хис итә? Ширкәтләргә транспорт йөреше билгеле булды. Бакча сезонына әзерлек ничек бара? Луганск өлкәсеннән күченеп килгән хатын-кыз әни булды. Бала шалының камы балалар медицина үзәгендә дөньяга аваз салды. Ана һәм бала хәзерге вакытта үзләрен яхшы хис итә. Яшь гаиләнең бәхетле мизгелләрен безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Таныш булыгы сабыйның исеме Александр Сергеевич. Ул 14 апрельдә дөньяга килә. Авырлыгы 4 килограммга якын, буе 53 сантиметр. Ул гаиләдә хәзер икенче бала. 13 яшьлек апасы Мария күз яшьләрен тыя алмый. Әнисенә энекәшен тарашырга вәгъдә итә. Счастлива, что брат родился. Так долго ждали и так много перенесли всего. Мне очень нравится в Челнах получше, чем у нас в городе. Я бы не хотела возвращаться домой. Все хорошо обошлось. И тут все хорошо. Врачи хорошие, персонал хороший. На данный момент, да. Счастлива. Гаилә Луганскидан Шаллыга март айында күченә. Алар үз машиналары белән киләләр. 2014 елда Шаллыга Сергей Ниширатның апасы Юлия Мищенко килеп урнашкан була. Туганнар 8 ел буе күрешмиләр. Хәзер алар бергә. Конечно, рада у меня. Теперь не только брат, Сережина жена и племяшка, еще и племянник появился. Люб, ты рада, что у тебя брат появился? Да. Яшь гаилә фатир яллап торалар. Сергей Нишират инде эш тапкан. Мария дистанцион рәвештә үз мәктәбендә белем ала. Киләчәктә нәрсә булачагын алар белми. Әмма бүген бергә булуларны бик сөенәләр. Если квартира целая, естественно, хотелось бы вернуться домой, потому как там, все. Дом, квартира, там жили, выросли. Әмма әлегә алар Шалда яшәргә мәҗбүр. Гаиләне шәһәрдәшләр җылы каршы алды. Кама балалар медицина үзәге коллективы һәм битараф булмаган шәһәрдәшләр Луганскидан күченеп килгән кунакларга бүләкләр әзерләде. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Статистикага күз салыйк, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясе юктыруның 245 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 32-се 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгына хәбәр итүләренчә, 13 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 77 кеше һәм Яр-Чаллыда 20 кеше. Шулай итеп 19 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 142,107 очрагы билгеле. Аларның 135,977-се терелгән, 245-е узган тәүлектә. Бакча сезонына әзерлек бара. Ширкәтләргә транспорт йөреше билгеле булды. Тиздән янганга каршы режимда кертеләчәк. Толырак киләсе сюжетта. Беренче майдан бакчачыларны 39-нчы санлы автобус йөртә башлаячак. Пассажирлар саны көн саен 3-4 мең булыр дип көтелә. Маршрутлар расписаниесе элеккечә бакчачылар теләкләрен исәпкә алынып төзелгән рәвештә кала. Количество мы не уменьшали. Будут комфортные перевозки для пассажиров, где большой пассажиропоток, это будут автобусы большой вместимости, где маленькие станты, где пассажиропоток небольшой, это будут автобусы небольшой вместимости. Бакчачыларга янгын куркынычсызлыгы турында да онытырга ярамый. Янгын аркасында көтмәгәндә бәла-каза килеп чыгу ихтимал. Узган ел Кама бакчачылык ширкәтендә булган янгынны гына мисал итеп алыйк. Ул вакытта коры үләнгә ут кабып, 26 йорт зыян күрә. Янгын мәйданы 800 квадрат метрны тәшкил итә. В период функционирования особого противопожарного режима запрещается выжигание сухой травянистой растительности, стерни и поживных остатков, использование открытого огня и разведение костров. Организовать работу добровольных пожарных команд и дружин садоводческих товариществ. Содержание в исправном состоянии источников наружного противопожарного водоснабжения и подъездных путей к ним. Күп кенә шәһәрдәшләр инде бакча сезонын ашып җибәрде. Кайберәүләре хәтта ушак ягып, шашлыклар белән ял итә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы 25 апрельдән янгынга каршы режим кертеләчәге турында искәртә. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Роспотребнадзор эшмәкәрләр өчен ачык ишекләр көне оештырачак. Чара 20 апрельдә 14-тән 16 сәгатькә кадәр узачак. Роспотребнадзорның Яр-Чаллы территориаль бүлеге белгечләре идарә компетенциясе кысаларында Яр-Чаллы шәһәре Низаметдинов урамы 14-нче йорт 3-нче кат адресы буенча эшмәкәрләргә консультация бирәчәк. Кабул итү 320544, шулай ук 320599 телефоннары буенча алдан язылып башкарылачак.
Безнең җырчы яңа буын Күңел радиосының 25 еллык юбилее уңайыннан чираттагы проект. Бу бәйгедә теләгән һәр кеше үзенең җыр башкару осталыгын күрсәтә алды. Күп еллар элек телекомпания мондый зур чараны үткәргән иде инде. Оештыручылар быел аның бераз эчтәлеген һәм исемен үзгәртте. 2022 ел проектының җиңүчесе кем? Бу хакта хәбәрчебез материалында. Безнең җырчы яңа буын бәйгесе 3 этапта үтте. Беренчесе онлайн сайлап алу. Конкурста катнашучылар җыр башкаруларын видеога төшереп җибәрергә тиеш иде. Икенчесе сайлап алу туры. Аның нәтиҗәләре буенча 25 катнашучы финалга үтте. Өченче этап исә финалга үтүчеләр катнашында гала-концерт. Финалга үтүчеләр Чаллыга Татарстанның төрле районнарынан Башкортстан, шулай ук Пенза, Ульяновск өлкәләреннән килде. Алар татар халык һәм популяр эстрада җырларын башкарды. Ерак елны якын итеп килдек. Шушы конкурска катнашырга Чаллыда беренче тапкыр. Дулкынлану бар инде. Минем өчен иң мөһиме бу конкурста чыгып җырымны матур гына башкарырга. Калган инде жюрига бөтенесе. Финалда чыгыш ясаучыларга Татарстанның танылган артистлары каршындагы дәрәҗәле жюри бәя бирде. Ул беренчедән үзенең нәрсә җырларга теләгәнен белеп чыгарга тиеш. Ничек итеп тәкъдим итәргә кирәклеген белеп чыгарга тиеш. Һәм шуңа күрә менә бу музыкаль үзенең күңелнең байлыгын ачып бирә алса, әлбәттә без аны күрми калмаспыз. Проектның җиңүчесе булып Тукай районыннан Дилүз Гомәров танылды. Ул Казанда профессиональ студияда җыр яздыру хокукына ия булды. Ураза тотучылар игътибарыннан иртәгә изге Рамазан аеның 19-нчы көне сәхәр ашау төнге 1 сәгать 33 минутта төгәлләнергә тиеш. Авыз ачу вакыты 18 сәгать 46 минутта. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма.